Югарыстын авылында иртәдән бәйрәм мәхите, урамда җыр яңгырый, халык мәдәният йортына җыела. Урамда менә шулай минем биеклектә кар булса да, хәзер инде бирдә яз мәхите хакимлек итә. Бүген бирдә Нәүрүз бәйрәме. Әлеге бәйрәмнең төп билгесе ул менә шулай бутка пешерү. Менә шушы бутканы авыз иткән кеше мул тормышлы һәм бәхетле була дигән гыйбарә дә бар. Әйе, дөрес. Менә корга буткасыннан авыз итегез, киң ризыклы, киң дәүләтле булыгыз, бәхетле булыгыз. Рәхмәт, шулай булсын. Бәйрәмнең тагын бер бизәге өйдә пешкән түгәрәк икмәк формасы белән кояшны хәтерләтә. Аны бүген Миләүшә ханым әзерли. Нәүрүз сыен әзерләү өчен нәрсәләр кирәк иң беренче чиратта? Нәүрүз сыен әзерләү өчен иң беренче без кылмактан әшеткә ясарга тиеш булабыз. Әлеге әшеткә ул хәзерге чүпрәне алмаштыра. Он, әлбәттә, йомырка, шикәр комы, тоз, үсемлек мае, сөт, су һәм әйрән кулланабыз. Кылмактан ясалган әшеткә бер тәүлек алдан әзерләнә. Ул менә шулай күперткән камырны табага салып кайнар мичкә куясыгына кула. Әлеге сый безнең кунакларыбыз һәм авылдашларыбыз өчен. Йола буенча бүген һәркем Миләүшә ханым пешергән ризыктан Казанда пешкән буткадан авыз итә. Ул арада самавыр кайнап чыга. Бәйрәм белән барыгыз дагы. Праздникым давай. Һәр авылның үзенә генә хас менә шундый йоласы бәйрәме булган кебек. Бу бит инде безгә төрки халыклардан килеп кергән бәйрәм. Без моны үзебезчә татарчалаштырып үткәреп киләбез. Зур буыннарда әби бабайлар, шулай кичкенә балалар да бар. Алар инде үзләренең бүгенге көндә үзләре белгән шушы традицияләрне яшь буынга биреп калдыру максаты белән шушы бәйрәмнәрне үткәрәләр. Борынгы заманнарда Нәүрүзне бәйрәм иткән вакытта кардан арынган мәйданнарда ат чабышлары үткәрә торган булганнар. Хәзер инде ни кызганыч, авылларда чабышкылар юк диярлек. Шулай да борынгы гырыф-гадәтләрне саклау максатыннан менә шундый сыннар ярдәмендә булса да төрле уеннар үткәрәләр. Югарыстын татар авылы читтән күчнеп кайтучылар да бар. Нурзидә ханым Үзбәкстаннан. Монда яшәү арурак. Анда яхшырак әйе. Анда авыррак. Менә авылда тракторист булып эшләде, сыпытуга гына җибәргән идек. Авыллар тарихы белән танышу өчен без гадәттә музейларга барабыз. Бу юлы Венера һәм Рәфгать Хаевлар йортына килдек. Алар үзләре тарих 60 елдан артык тату гомер итәләр. Балалары да тормышта үз урынын тапкан. Гаилә башлыгы туган җир турында 2 китап чыгарган. 73 елда булган, аннары 1817 елда 2 авылга 822 кеше булган. Бүтән архивларны барлап нитеп йөрүче. Шул килгәне сезнең авылыгыз инде әллә кайчан күптән 15-нче ничәнче елларда ук булган дип китте ул. Җыя башладык материаллар кешеләрдән. Монда кем нәрсә булдыра, Алла мине хәзер сиңа монда күп кеше язган, авыл кеше язган җөмләләр юк инде монда. Моны шуларны кыскартып, менә шул Рамзил белән Нурулла Гариф корреспондентлар язмасы күп. Китаплар әле тагын язылыр, чөнки авылның тарихы дәвам итә. Хәзер монда 600-дан артык кеше яши. Балалар бакчасы, мәктәп, клуб бар. Иң мөһиме халкыбызның йолаларын саклап гомер итәләр. Мамадыш районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.